Киеменә карап каршы алалар, акылына карап узаталар. Әлеге әйтем элек тә, хәзер дә бик популяр. Кем генә үзенең көзгедәге матур чагылышын яратмый икән? Барыбыз да модалы һәм стильле киенергә яратабыз. Әмма еш кына үзеңә туры килгән кием һәм образны табу бик авырга туры килә. Җитмәсә, бу бик күп вакыт та сорый. Бүгенге чыгарылышта без сезгә әлеге проблеманы аз гына булса да хәл итәргә булышачакбыз. Һәм безгә бу эштә стилист Лилия Тимирова ярдәм итәчәк. Лилия, сәлам, ничек хәлләрең? Сәлам, Илгиз. Барда яхшы, үзегез ничек? Без дә әйбәт, рәхмәт. Инде синең белән бу зур кибетләрдә йөрү миссиясын шундый сораудан башлыйк әле. Менә күп кешеләр зарлана, кибеттә йөрергә бик күп вакыт китә һәм бик нык арыйбыз дип. Син менә стилист буларак инде көн саен кибетләрдә йөрисеңдер. Менә шундый берәр лайфхак әйт әле безгә, ничек кибетләрдә йөрергә һәм арымаска. Иң беренчесе, иң гади шундый правила дип әйтәм инде. Ул иртәнге якта йөрергә. Мәсәлән, безнең мегалар ачыла инде, торговый центрлар ачыла, без хәзер мегада ачылалар сәгать 10-да, якынча әйтәм инде. Һәм мөмкинлек бар икән, әлбәттә шул вакытта килергә кирәк. Әле бөтен әйбер порядок белән куелган, киемнәр һәрберсе үз урынында, шундай чиста, пөхтә, уңайлы. Кеше аз. Иң яхшысы иртән йөрергә һәм иң начары выходнойларда йөрергә. Выходнойларда обедтан соң кеше кытай. Туп-тулы. Димәк, шушы кагыйдәләрне истә тотабыз һәм инде киттек. Лилия, әйдә кызлардан башлап җибәрик, үзебезнең образларны сайлауына. Менә минем сиңа шундый сорау бирәс килә, ул инде күп егетләрнең фикердер миңа калса, һәм инде минем үземнең шәхси күзәтүләремнән чыга. Хәзер кызлар кияләр ниндидер шундый зур кроссовкалар, ниндидер олы размерлы киемнәр, чалбарлар. Оверсайз дигән менә аның исеме шундый икән. Менә көзге киемнәрдә һәм көзге трендларда да шушы кагыйдәләр сакланамы? Кагыйдәләргә килгәндә, көз сезонын алганда инде әйтеп үтәргә кирәк, һаман да шул оверсайз ул бер яклыгына әйбер. Оверсайз модага кирде дигәч тә, ул только оверсайз дигән әйбер юк. Шул оверсайз булган вакытта шундый женственный, аккуратный эшләнгән билләре подчеркивать итеп куелган шундый һаман да киемнәр, алар бар иде шул вакытта. Просто инде сезнең күзгә ничектер яңалык булганга миңа калса, ул күп кешенең күзенә бик ташланадыр. Һәм менә әйдә инде тапшыру башында ук әйтеп китик, төсләр буенча, менә быелгы безнең көздә нинди төсләр актуаль һәм нинди төсләргә игътибар бирергә кирәк? Безнең көзнең яратып килә торган бик актуаль булган төсләре, ул безнең көзнең үзенең төсләре. Бежевый, коричневый, молочный, менә шундый оттенклар, ак шулай ук актуаль, ак төсендә төрле оттенклары бар бит. Менә шулардан без бер образ ясыйбыз икән, шул төсләрне бергә кушып, ул бик тә бай күренә, матур күренә һәм кешенең стиль өстендә эшләгәнен, модадан артта калмаганлыгын барысын инде ассызлыклап үтә күрсәтеп тора. Әйдә хәзер без башлап җибәрик өс киеменнән. Бу инде бөтен кешегә дә кирәк, чөнки хәзерге сезонда. Менә курткаларны алып киткәндә, кыска шундый фасонлы курткалар безнең бик яратылып киелә көз көне. Шулай ук әгәр сезгә җылы икән, сезгә уңайлы икән, сез аларны кия аласыз әлбәттә. Кыш көне, безнең кышта ел буена, 3 ай буена 40 градус минус түгел. Шуның өчен менә мондый фасоннарга. Димәк, кыш көне дә, көз көне дә актуаль. Әлбәттә, менә хәзер салкын көз көннәре була безнең ноябрьдә, менә шуларны кия башлыйбыз, полы свитерлар белән, худилар белән. Һәм шул вакытта аларны рәхәтләнеп җылы киемнәр белән, шапка, шарфлар белән кыш көнендә киергә мөмкин. Ләкин игътибар итәргә кирәк, кемгәдер менә шундый безнең бар, спущенный рукав дип әйтәбез, менә шулай төшеп тора. Плечо выделяться дип тормый. Бу шул оверсайз түгелме? Ну, оверсайз фасон. Ну, бусыда оверсайз раган, күреп торасың алырак. Менә шул плечолар буенча әйтәм. Менә бу төшеп торган плечолар күп кешегә килешми. Әгәр менә кызларның, егетләрнең безнең плечолары выделяться итми икән, менә шундый покатый плечи дип әйтәбез бит, түгәрәкләнеп тора. Андый кешеләргә мондый куртка киергә тәкъдим ителми, киңәш ителми. Һәм күрсәтеп китәм инде сиңа озынрак фасон курткаларны. Менә мондый төсе, менә мондый, алар ике яклы курткалар булар. Шундый ике яклы хәзер аңлатып китәм. Объемны барыбер күреп торасыз, объемны курткалар, ләкин шулай да бөтенләй бесформенный түгел. Үзеңнең размерыңа туры китереп аласың икән, бар шулай ук бик матур. Ләкин инде әйтеп китәргә кирәк, әгәр олы гәүдәле кызлар икән безнең, мондый олы фасонлы курткалар киңәш ителми киергә, чөнки ул объемларны тагын да зурайта, объемны. Ике яклы куртка нәрсә ул?
Сіз кие аласыз сол яғы белән дә, уң яғы белән дә куртканы. Аның ішінде жилері де юк, шофлары нәрселәре дә юк. Бер курткада ике куртка. Әйе. Без битендә хәзер планета экологияны кайгырту ягында эшли, теге хайваннарга. Модага кирип китте шулай. Бик модага әйтергә кирәк әйе. Хайваннарны саклаучылар теге защита животных шундый темалар бик актуаль битендә. Шуның өчен менә шушындый күп кенә производительләр теге бик кыйммәтле модный домнар да хәзер кертә, яратып менә шушындый искусственный туннарны чебурашка дип атыйбыз инде без аларны. Әлбәттә инде безнең бик яратып килә торган әйберләр ул свитерлар, джемперлар, кардиганнар һәм башкалар җылы шундый тукмалардан эшләнгән, шерсть булсын ул, хлопок булсын ул. Менә шушындый хәзер берничә фасон күрсәтеп китәм. Барып менә күрәсең, әзгенә плечолары күренеп тора. Бу бик теге оверсайз дип әйтү дөрес булмас, ләкин монда инде выделены шундый объемный әзрәк плечолар бар. Ләкин әйтеп үткәнемчә, мондай плечолы киемнәр ул бөтен кешегә дә бармый, аны карап ала белергә кирәк. Һәм менә бу фасоннар, әзрәк җыелып киткән фасоннар, менә барыбер да әле син әйткәнчә егетләрне түгел, күп кызлар да әле кабул итеп бетерми, шуның өчен аларның теләкләре һәрвакыт учитывать итәргә кирәк дип әйтергә кирәк. Төсләр буенча әйтәм, менә сары төсләр. Инде безнең тыштар шундый хмурый дип әйтергә кирәк, әмма төссез менә хәзер яфраклар кыйылып беткәч бигрәк тә шундый состояниегә җитәчәкбез, кар яуганчы шундый күңелсез төшәргә, төсләр җитмәчәк безгә. Һәм менә шундый вакытта менә мондый төсле киемнәр настроение күтәрергә ул бик тә яхшы чыгана. Тикшерәсең, качествосын тикшерәсең. Менә шушындый кожаный шалбарлар, рубашкалар, комбинезоннар безнең шулай бик актуаль. Әйе, алар беренчедән җылы, алар шул вакытта бик стильный, бик матур. Аларны хәзер көзгә һәм кышка саклап калабыз бу мине. Бу тенденция дип әйтәм инде. Кие аласыз свитерлар белән, рубашкалар белән, төрле ботильоннар белән, тигез табанлы киемнәр белән, кроссовки, кедалар белән җалыгыз нители. Без инде менә аяк киемнәргә турында да сөйләп китәбез. Аяк киемнәрне җыйдык. Иң беренче дип китәсем килә, менә мондай шнурлы аяк киемнәр, алар ничек элек актуаль булды, алар хәзер дә шундый актуаль. Булырга мөмкин алар замшыдан, булырга мөмкин инде тукмадан, булырга мөмкин алар кожадан. Әлбәттә кожа инде качествосы да яхшырак, аякка җылырак, уңайлырак һәм срок службы дип әйтәм инде, ансы да озынрак һәм шуңа үзегезнең стильгә туры китергәне сөйләп алырга кирәк. Менә безнең бит инде берничә ел шулай бик актуаль хәзерге вакытта казаки дип атыйбыз инде буларны. Казаки дип атала. Менә эшләргә башлы һәм игътибар итәргә кирәк әзрәк шундый эшкә кереп торган үкчәгә менә шу була безнең казаки. Һәм менә шундый озын матур менә женственныймы? Женственный. Менә мин сиңа әйтәм бит. Мин сиңа әйтәм бит женственный да бар. Кроссовки түгел. Әзрәк грубыйраклар да бар, женственный шулай ук саклана. Менә шундый бик элегантный матур озын сапогилар. Менә күп кызлар зарлана хәзерге вакытта күлмәк итәк таба алабыз дип инде менә элем тора шундый матур итәкләр, алар миди длина дип әйтәбез инде. Тиз астыннан миди. Бар безнең мини кыска, бар безнең миди тиз астына һәм бар макси озын итәкләр. Лилия. Инде кызлар белән аңлашылды. Хәзер инде күчәбез егетләргә. Һәм менә инде башлаганчы шундый сорау бирим әле сиңа, ни өчендер Россиядә гомумән ир-егетләр, ир-атлар үзләренең тышкы кыяфәтләренә бик игътибар итмиләр дип әйтергә буладыр инде аны. Бу нәрсә белән бәйле микән? Син килешәсеңме бу фикер белән гомумән? Тулысынча килешәм. Чагыштырып карасак, шул Италия ирләре белән һәм безнең ирләр белән безнекеләр әлбәттә инде тышкы кыяфәткә әзрәк өстенлек бирәләр. Аның турында кайгырту дигән әйбер гомумән ничектер юк. Ул безнең менталитетка бәйле дип уйлыйм мин дөресен әйткәндә, чөнки бездә барыбер гомергә теге заводлар буенча шундый стройкалар белән шөгыльләнгән бит инде ир-атлар. Шуңа аның да сугыш еллары бик күп булган бит инде бездә менә шундый. Аларның да йогынтысы булмый калмагандыр дип уйлыйм. Ләкин хәзер инде барыбер яшьләргә карасаң, алар инде барыбер үзләренең стильләре әзрәк булса да эшлиләр. Димәк, алга китеш бар. Алга китеш бар. Әйдә башлыйк, менә көз көне егетләргә, ир-атларга ничек киенергә? Менә иң җайлы менә шундый манекенда күренеп тора, шундый casual көндәлек тормышка киеп йөрергә бу әзрәк спортында кушкан инде үзенә. Менә шундый безнең шерстяной мех белән искусственный мех. Ир-атларда да саккана. Менә бу шундый курткалар алар безнең булырга мөмкин джинсы тукмадан, джинсовкалар булырга мөмкин шундый утепленный машинада йөргән егетләргә уңайлы бит инде. Салкынчарак була икән, киеп куярга бик уңайлы худилар. Аларны күп егетләргә киңәш итәм, менә шундый объемный матур худилар. Лилия, инде егетләр белән барсы да җиңелрәк аңлашылды. Әйдә без аларга берәр образ җыеп күрсәтик. Миңа калса шулай яхшырак булыр. Мәсәлән, кыз кеше белән свиданиягә җыенган егеткә нинди образда барса яхшырак? Беренче свиданиягә. Әйдә. Әйдә.
Менә шушындай күзгә төсләрдә җыйнап шушындай җиңелчә генә бер образ. Безнең монда шалбар, коричневый төстә, менә шундай коричневый төстәге ботинкалар. Һәм әлбәттә свитер. Инде бөтенләй дә моңсу булмасын өчен әзрәк төрле төстәге, мотор төстәгеләр менә шундай яхшы бәйләнгән мотор свитерлар бик матур булып тора. Миңа калса, кыз кеше инде егет кешенең киенүе буенча күп әйберне әйтеп бирә алачак һәм сүзсез калачак дип уйлыйм мин. Димәк, менә шулайрак киенсәгез, инде свидание яхшы узар дигән берничә процент бар. Һәм онытмагыз духи турында. Менә монда Лилияның егетләргә бер әйтер сүзе бар. Бик тә мөһим сүз, егетләр зинһар өчен колготки, гамашлар киеп йөрмәгез әле шушындай кысып тора торган. Бигрәк тә әллә ничек инде кызларга әйләнмәгез зинһар өчен. Кигез матур, әзрәк аякларны, арт якларны күрсәтеп тормаган, әзрәк нормальный, яхшы шалбарлар зинһар өчен. Димәк, менә шундыйрак киңәшләр, шундыйрак образлар, шундыйрак чыгарылыш килеп чыкты бүген безнең. Лилия, инде синең әйтер сүзләрең бардыр бәлки безнең караучыларга. Әлбәттә әйтер сүзләрем бар. Алар күп, ләкин бу бер программа, бер тапшыру эчендә генә сөйләп бетереп булмый. Шуның өчен шопингка килегез, разбор гардеробыга язылыгыз. Иң күп, иң тулайым мәгълүмат әлбәттә шунда булачак. Һәм нәрсә әйтәсем килә, йомгаклап, кызлар, егетләр, үзегезне яратыгыз, иң беренче чиратта шул. Үзен яраткан кеше, үзен хөрмәт иткән кеше, ул беркайчан да үзенә нидер начар киемнәр, килешмәгән киемнәр, килешмәгән төсләр, некачественный киемнәр киергә рөхсәт итми. Шуның өчен үзегезне яратыгыз, үзегезне карагыз, саклагыз дип. Безнең инде шуның белән әлеге чыгарылыш тәмам. Сау булыгыз.